Хөрмәтле тыңлаучыларым, таныгансыздыр инде безнең легендар җырчыбыз Фән Вәлиәхмәтов. Менә аның янында Фәнир абый, менә шушы бабай утарының хуҗасы. Монда иман да бар, монда бөтенесе бар. Шунысы белән тарта үзебезнең татарлыгыбыз, бөтенесе монда тасвирланган бу йортларда, бу мондагы эшләнгән эшләрдә. Менә шунысы белән тарта, якын күңелгә. Бабаларыбыз искә төшә. Менә шул алар да шулай яшәгәндер дип күз алдына килә бит инде. Чыннан да шулай булган. Менә шуларны тасвирлаулар, менә шушындый йортлар төзүләр инде ул теге күп кешенең кулыннан да килми. Менә Фәнир дустым уйлады, эшләде менә шушы эшне. Монда килгән кешеләрнең исәбе хисабы юк. Әллә кайлардан килеп карыйлар, җылап-җылап китәләр апалар. Өебезгә әти-әни янына кайткан кебек булдык диләр менә йортка кергәч. Исе дә шул ук әткәй-әнкәй йортының исе кебек дип. Шул хәтле менә чит илләрдән дә киләләр. Хәтта сөйләшкән сымак шунда. Әй, шулар, әй, сөйләшкән кебек менә әткәй белән әнкәй белән сөйләшеп утырган кебек диләр. Фәнир абый, ничә ел инде шушы утарга? Бей 4 ел, 4 ел булды инде менә, июль аенда, 21 июльдә кергә ачкан идек инде. Әйе. Оныкларга минем шундый әт бабык аларның бабалары турында, бабалар турында сөйләп карыйм. Шәҗәрәне без бергәләп төзибез оныклар белән инде. Но алар язып кына, әйтеп кенә аңлый алмыйлар. Нәрсә ул? Ничек инде ул сез шундый итеп яшә телефонсыз, ничек инде ул телевизорсыз дигән мәгънә аларда. Шулай, шулай. Ә менә шушыны төзегәндә Чынында ике олы оныгым белән алар шушы менә саман кирпечнең бөтен балчыкларын алар сап, читәннәрне алар бөтенесе үзләре куллары белән эшләделәр. Менә шуннан соң алар инде аңладылар, ничек микән ул шушыны төзегәндә алар җиң сызганып көне-төне эшләделәр. Пычрак җыл иде. Менә шушыларга аңлатыр өчен балаларга, бу, бу бит балаларга кешегә сөйләп аңлатып булмый. Тотып карагач, менә һәрбер бала инде монда мәктәп балалары бик күп килә. Болар бөтенесе дә табигатьтән бирелгән әйберләр. Боларны без сөйләшеп, барып кайтканда, менә өйне дә без аны күтәреп шул кран белән алып кайттык та, кран белән утырттык та куйдык. Аның бездә эш кенә монда. Ә менә материалга без һич югында бернинди акча түктек дип әйтә алмыйм. Шушындый, шушы кадәрлене Ә менә музейга экспонатларны инде кешеләр үзләре өйдән теге әтисеннән, әнисеннән калган әйберләрен китерделәр, бик күп җирләрдән инде борынгы әйберләр менә кулланышта булган. Вот шулай. Менә бит. Туган йортка кайттык. Әнигә кайткан сымак. Әйе. Бай менә карап торам, безнең э, инәкләр төшергән сымак менә бу нинә. Безнең безнең яшь чактагы менә шундый ни. Матур иттереп, Әйе, матурлап, матурлап әле аның сырлап. кәкеребез дә бар, кәкере дигән ни бар. Бәрәңге дә пешерелә. Әйе, чабата хәтле. Әйе, чабата юк. Мондый моны моны ни? Малай гына була ул, малай. И малай гына була. Менә Кәкре. әнкәй шулай пешерә. Әй, Чабата элек, катып. әй, шулай. Урталай кисә, ике ягына да май жага. Әй, май жагасы. Аны еще теге ниләр әнисләр белән эшли. Әй, мин Шаккатмадым. Татарстанда күргәнем юк кәкрене. Юк, Чынлап юк, та. Безнең якта гына миңа Әй, кәкре әй, әйме? менә ул ул кәкрене менә. Әй, әй, шул кадәр, шул кадәр тәмле балла ул шундый. Фәнир абый, әйтегез әле, Башкортстан булса да, бу районда күбрәк татарлар яши бугай. Инде менә мин 70 тутырып киләм. Мин инде бу районда без бәләкәйдән үк белеп, күп белсәм дә, бөтен районы белән бездә инде Чуаш авыллары бар, Мари авылы бар, Урыс авыллары. Урыс авылы бар. Монда фәкать татарлар гына яши инде. Без гомер-гомергә татар булып яшәдек. Ул теге теге башкорт дисәләр дә, без инде ул нәрсәне теге күтәрә дә алмыйбыз, чөнки без татар булып туган, каныбыз татарны ярата, әти-әниләребез татар, бабаларыбыз татар. Теге әле бит әле 1600 елдан бирле татар. Әй, 1600 елдан бирле үзебез белә белгән 11 11 нәсел буынны беләм мин. Бөтен килгәне, бөтен ата-бабаларым килгән. Шулай булгачтын инде без монда фәкать татарлар гына инде. Аны, аны, менә татар ризыклары ашыйбыз без монда болар. Бар да тәбикмәкләр, төшләр. Без аны чәк-чәк тә димәбез, төш дибез, бавырсак та димәбез. Өчпочмак. Без бит инде аны үзебезнең телдә сөйләшәбез, үзебезнең җиребездә һәм үзебезнең телдә рәхәтләндереп сөйләшәбез. Аллага шөкер. Үзебезчә җырлыйбыз. Үзебезчә җырлайбыз, үзебезчә ата-бабалардан калган җырларны җырларны җырлайбыз. Алар бит безнең сеңгән инде канга, шулай бит абый. Канда инде алар. Канда аны бит аны алып ташлап бер ничә алып ташлап булмый аны. Әллә ничек теге Муса Җәлил үлгәндә дә җырлап үлгән. Шуны сымак иттереп. Шулай, шулай, шулай. Ул бит инде без аны бүтән нидә мин аны кабул итеп булмый. Кабул итә алмыйм да мин аны. Ул ул үзебезчә без менә һәр җирдә үзебезчә. Аны аны бернинди инкарь итеп булмый. Һәм шулай булырга язсын. Безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да шул шул дәвам итәрләр инде алар. Чөнки чөнки бит инде ул канны теге нәрсә диләр, җан тартмаса да кан тарта дигән әйбер. Әй бит менә. Ул бит бездә зур сүз ул. Әй, ул бит безнең канда бар инде шулай бит. Аны беренче дә инкарь итеп булмый бүтәнчә. Менә инде синең белән ничәмә еллар хәзер без бит инде бергә йөрибез. Кайларда гына йөрмәдек, инде Башкортстанның бөтен районда йөреп чыкканбыздыр инде, авылларында да йөреп чыктык инде. Менә уйлап кара әле, ул бит инде кайда без татарны очрамадык? Бөтен җирдә татар. Бөтен җирдә татар. Әйе. Кайсы якка барып керсәң дә, теге тугандаш баймакыклары башкорт дусларыбыз бар, туганнарыбыз, алар белән дә бер дигән яшәйбез. Сөйләшеп бернинди аерма юк. Яшәйбез. Алар үзләренчә бер-беребезне аңлайбыз, бер-беребезнең сүзне беләбез. Теге тәрҗемәче кирәкми беренче. Юк, бер нәрсә дә кирәкми. Бер хәрефтә генә бит аерма. Бигрәк менә Баймакыкларына теге вакытта барып кайттык бит инде, ниләр белән, Австралия кунаклары белән. Ничек итеп каршы алдылар, кара син аны. Кочаклап туганнарыбыз килгән. Бер җәндә искитмәле иттереп, менә алар белән шундый мөгаләмәдә без инде теге политика, политика, әмма ләкин халык простой халык бердәм. Барыбер без бергә. Бергә, бергә. Әйе, без бер республикада һәм инде бергә бер һаваны сулыйбыз, бер һаваны сулыйбыз. Җир җитә барыбыз да, шулай бит. Сен абый, менә шушы матур чәй табыны янында тагын бик матур берәр җырыгызны. Берәр куплетмы? Әй, бер куплет әйдә, җырлап алайык. Давай әле. Үзебезнең якның урам көе, җегетләрне армиягә озатканда, армиядән кайтканда, сугым ашларында, гомумән урамда иртәнгә хәтле җырлап йөри дирек. Әй, әй. Менә шушы җырлар инде ул. Шушы теге үлмәс җырлар дибез бит инде. Әй, әй. Başındagı kalfağının ak çubuklarını aldırma. Minne kulu sallıgan dinlerine başkadan kulu saldırma. Minne kulu sallıgan dinlerine başkadan саен Чәчкәләр кебек кәшләр гомерем Тын алган саен кими. Шулай шул, гомер үтә. Начар үтте дип әйтеп булмый. Аллага шөкер дияргә кирәк. Менә шулай яшәдек. Менә шушы шушындый өйләрдә яшь чакта җырлаша торган идек, абзый. Шулай. Хәтердәме? Шушындый өйгә бәләкәй генә йортка кереп, мөрҗә кырына утырып, тальян, гармун тартып, рәхәтләнеп җырлап. Аулак өйләрдә диген. Менә без утырган сымак итеп безнең әтиләр, әбекәйләр тыңлап утыра торган иде. Бабакайлар, бабакайлар. Менә бу стеналарда аларның җырлаган җырлары шушында сеңеп калган бит инде. Шушылар бабаларыбызның рухларына шундый ни барып ирешсә, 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 ирешәчәк Алла. Әй, Алла бирсә, әй. Ул теге үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр. Друг ана шулай була күрмәсен. Киләчәк белән яшәргә кирәк. Үткәннәр матур булсын. Менә шулай тырыштык инде без моңынчы. Татар җыры, татар моңыннан аерылмадым мин үзем гомумән инде. Менә Татарстандагы бик зур түрәләр ишетеп, күреп, бәяләрен бирделәр. Менә шундый матур-матур исемнәр бирделәр. Мин бик рәхмәтле Татарстанга. Үз гомеремдә менә мин аны радионы ачып, Татарстаннан кайткан китаплар белән укып үстек бит без. Иснидерик, Казан исе килә дип, шул хәтле рәхәт буладыр, барып күрәсе киләдер. Менә шундый. Мин синең сөйләгәнгә генә ышанмас идем, үзем күрмәсәм абзый боларны. Синең бу сөйләгәннәреңне мин үзем күрдем бит. Бергә күрдек инде. Шуңа син бер 30 ел бергә йөрибез бит инде хәзер. Аллага шөкер. Теге алдап сөйли икән дип әйтерлек бер динең дә юк. Күреп, күреп, күреп.